Сәлем дуслар, сіз Шаянтованың ең музыкаль тапшыруын қарайсыз. Мен Рүзәл Әхмәдиев һәм біз түймә тапшыруын башлыйбыз. Бірінші командада жүрші көп түрлі вокаль премиялар лауреаты, көп түрлі шараларының ұйыштырушысы Эльвира Хамматова һәм аның енішесінде бик мүләйем қызыбыз Шаянтованың алып барушысы Мәлика Бариева. Сәлем! Қайырлы күндер! Әйдәгіз екінші командаға да көшейік. Әгер де шоу, эпатаж, феерия татаршаға тәржімә етілсе, ул Винарис деп яңғырар еді. Винарис Или егет һәм аның енішесінде Шаянтованың ең мимими шыны алып барушысы Сәфина Шахиева. Сәлем, дуслар! Сәлем! Командалар белән таныштык, әйдәгез бәйгегә көшик. Безнең гадәти иң яраткан турларның берсе, ул да булса сүзсез җыр дип атала. Хәзер инде безнең командаларга экрандагы рәсемнәргә карап, нинди җыр икәнен белергә тиеш булачак. Гадәттә ул бер рәсем, бер сүз һәм инде кайсы команда беренче булып тимәгә баса, шул бер бал ала дөрес җавап биргән очракта. Сезнең ниятләрегез әйбәт икән, яхшы икән, изге икән, димәк әйдәгез беренче рәсемгә, беренче сорауга күз салыйк. Әйдәгез. Хәзер камера сезнең күзләрегезне күрәм икән, юк икән безнең тамашачылар. Шулайрак. Ая үземнең җырым монда гитарың шулаймы? Ничегрәк? Ириннәр шия кебек баллы һәм татлылыгына юк да. А при чем здесь китап? Китап, ну вообще минем bütün җырлары китаплар. Минем җырым укылган китап кебек. Да. Китап сүзләре анда. Антон Павлович Чехов. Китап. Вишневый сад. Вишневый Вот. сад. Татарша Шия. шие. Аннар шиеләр күрәбез, тагын нәрсә? Кояшка үрелеп кызара шияләр. Сез без икәү, пар килгән дияләр. Biz bir җырладык, biz беренче тап. Ну, так нечестно. Туктагыз. Әйдәгез булай әйтәбез, әйдәгез булай. Сез Хаматова, мин пока еще старше. Әйдәгез булай әйтәбез, сез дөрес юлда идегез баштан. Дөрес юлда идегез, әйме? Менә теге бая әйткән җырның припевы түгел, кушымтасы түгел, ә менә башы ничегрәк башлана икән. Габделфәт абыйга шалтыратырга кирәк булачак. Юк. Икенче әйткән вариант түгел, ә беренче әйткән. Ул җырның сүзләрен белергә. Bizga berasizmi? Ничек? Сезнең вариантны аңладык бит инде без. Yo'q, biz bitta variantni Сез сездән бер вариант кабул итәбез дә, әгәр Ну, минем җырдыр инде ул да. Юкмы? бер вариант әйтегез хәзер. Әгәр аннар без инде икенче командабыз. Шиялектә шия пеша, шиялектә куандык. Шиялектә. Яхшы кабул иттек. Юк да. Bu bit endi quyoshga urilib, Кояшка үрелеп, qizara shiyalar biz икәү, пар килгән дөяләр. Только монда китап при чем? Җыр китабыннан алган. И при чем здесь пицца? Юк. Яра, сездә Винарис Илигетнең җыры, сездә Габделфәт Сафиянең җыры. Әйдәгез дөрес вариантны ишетәбез. Әйдәгез, тыңлагыз. Şiyalikte tanıştık. Kızıl şiyalikte para. Seninle kavuştuk. Cinneriye kısmet. Ne bilesin? Димәк, исәп 1-0 әлегә жоллап алдык, кагыйдәләрне аңладык һәм хәзер әйдәгез инде икенче җырны да белергә тырышыйк. Шулай экранга игътибар. Я уже знаю, что будет. Каян bilesin? Bu апаның жері болды. Бу апаның исеме бар. Bizning kнопочка эшләмәйме микән? Алар ялгыш бастылар бит менә. Ялгыш бастылар. Ну әйдәгез. Алайса. Бармы җавап? Yok, алар бастылар. Пешеннәндә. Пешен иң соңгы бит әле. Топ регбинең тулы бар әйме, кара нәрсәсен? Сез тупларда білесіз дейме, бірсі... Баскетбольный, манса футбольный, тегісі нәрседер, манса регбиме или нәрсе? Да, регби.
Ау. Sen bilesin mi? Мен de bilmiyorum, sen çıkkına oturarız. Birinci 400 anlaşıla, mi? Bütünüse tup tup tup. Tup tup. Tup tup tup. Balaşa jırım, tegeli. Tup Yok, tup onday tup jir tup. yok, onday jir men bilmeyim. Men de bilmiyorum şu. Tup tup tup. Familiyası elge başqarışının sizlikine oxşagan. Meniki? Eye. Yok, Apanayeva balalar turunda jırlı bilem. Yok, indi Apanayeva bit, benim familiya bit Apanayeva. Siz bir yaşlı bitinde, şundan, şul tire. Şul tire. Liliya Hamitovanың onday jiri var mı? Yok. Bizni Var. Hamitov... Var mı ne? Benim bunu şikayet sana. Liliya Hamitova. Siz elge sözleri bilen. Liliya Hamitovanың men haykellerin bile. Buran dolaylı bilem, ne kadar şaşırdı. Ne kadar şuşadır. Mene buran dolayı tup nişli. Duluy, tegeri. Tup, Duluy. Tup nişli. Tegeri. Tegeri, yarı kabul ettik. Edek izdireceğim tanıyık. O jırını diye maksus bizim malayga yazgan, Amirge. Bilesiz mi niye onu? Конечно, bilen biz Liliya bilen 27 yıl dostlar. Hazır bizning tag'in bir birimimiz bor. Ham endi qaysidir komanda eligi turda olg'a chiqarga mumkin. Edegis Elmira, siz tegi nosik papudrik barasın kimliği? Yok şu. Big motor eliga. Edegis. Eye, stop. Siz bilgan ki bu bostığınız. Tak, tutam. Гаишник. Юл белән бәйле җыр булырга тиеш бу. Гаишник нишли. Туктата. Сак булыгызның ныллары. Heykeller yok. Хаман Лилияның җыры гына булмас инде бит. Включи, пожалуйста. Лилия Хамитовның heykellерін дегеш поя мин Лилия. Һава тырышы. Hava tırışında. Мәлике нәрсе анда нәрсе? Hava tırışı. Хава тырышы нәрсе соң? Нинди хава тырышы? Yangır. Әйе. Koyaş yangır. Гаишник нишли? Onları yangır. Ярар, аңладык. Тукта яңгыр, Ринат Tukta Рахматуллин. yangır, tukta yangır. Нишегәле ул, нишегәле? Сагыш басты Күңелемне күңелемне аңлады. Афәрин! Сагыш басты күңелемне аңлады. Син файдасын сөйгән ярым файдасын. Эзләп сине тәрәзәдән көтәм мин. Афәрин, әлеге турда 2-гә 1 һәм без киләсе 2нче турга күчәбез. İkinci tur okey gülgüne деп атала, не үшін шулай аталғанын хәзір аңлатып кетем. Интернетта бүтін жырларында тауып була. Хәтта онда жырның іштелігін генә язсаң да, менә сиңа нәтиже. Сиңа кирәк жырларны чыгара да бирә, ләкин татар жырлары белән бераз гына проблема бар. Шуңа күрә инде без сезгә мөрәҗәгать итәчәкбез. Сезгә хәзер жырның іштелігі сөйләнәчәк, ә инде жырны сез танып белергә тиеш буласыз. Һәм бик зур ярдәм хәзер сезгә бүтін жырлар да hisler bilen beyle. İsler bilen değil, hisler bilen beyle. Hisler bilen. Tыңлайбыз. Окей, Глина. Кеше йөргән кызым белән кычкырыштым. Менә шул җырны җибәрәсе иде ама. Бу композицияне легендар җырчыбыз Элдермеш һәм башка бик күп хитлар башкаручысы. Әлгермәдек сез генә? Хәзер Хания Фәрхи җырлый. Аңлашылды инде, ие. Конечно, Элдермешкә. Талаштык. Нәрсә сыңадан? Кайтамәле Элдермешкә. Yok. Диген койтам әле Элдермешкә дигән Юк, ул түгел вариант хәзер. бер Кайтамәле Элдермешкә. Элдермешкә койтам әле. Юк, монда Элдермештә. Юк инде, бүтән тагын җырын искә төшерергә тырышам мин. Әйдәгез бәлки без тыңлап Da, утыраларбыз. ya, tanlap bitiri gəlir. Biz Яки инде başlayırız. сезгә мөмкинлек хәзер. Da, hazır uşum. Юк, менә хәзер әгәр. Хәзер үк. Öpkelesen hayda, öpkele yok mu? Тик кайгылар гына теләм. Sınlap kına Mümkün. Aziz ya, biz yaşlarım белән булып kaldı. Бәлки, мөмкиндер. Тыңлыйсыз киләме, яки шуны кабул итәбез? Дөрес варианттарны бүлебез. Тыңлыйбыз нәрсәне? Дөрес вариантны? Yok, sıra olma. Сырауны, әйдәгез сырауны. Окей, Глина.
Кеше йөргән кызым белән кычкырыштым. Менә шул җырны җибәрәсе иде аңа. Бу композицияне легендар җырчыбыз Әлдермеш һәм башка бик күп хитлар башкаручысы җырлый. Үзе хатын-кыз булса да, без ир-атларның эмоцияларын бик яхшы аңлый булган. Ачу тотсаң, әйдә ачулан. Ләкин түзә алмас кебек йөрәгем. Шул җыр Тәгаен шул булды. үпкәләсәң әйдә үпкәлә, тик файдалары Шулай бит. Әйдә. Biz cevapını koyduk. Siz aldan oşukmuyorsunuz mıken dikine? Da. Tıllı gani? Tınlı geledir cevap neydi? Sizden sıra boyunca bir cevap tabıldı. Deyip bayralarına düreme. Öpkelemegensizdir bit elege olarga. Yıktır bit. Eliga öpkelemey turabız. Elege öpkelemey turabız. İndi canım. Eli bit ikinci kompozitsiyasi var. Aydagiz ikinci kompozitsiyasi. Alar neçe штук вообще? Bu turda şey. Birisi buldu, tağın iki oldu. Aydagiz. Kamatamadı. Okey Gülgüne. Bokşada işlep organdan soң biraz zorlana başlasam, etiyim bana bu jırdağı sözlerini aytı. Min boşta bu jırda şu... Uftanma. Nindi işi gerek o? Kim jırlayı? Salavat Şolay deyip aytam sen aytayın. Bokşada işleyiz. Hazır. Uftanma. Yok, etiying sen şolay jırlayma agar bokşada işlep oragaş. Uftanma. Uftanma. Biz bileriz. Sizde başka variant mı ne? Bizde yok. Başkarıcısın biz bileriz. Bunda eli başkarıysa... Falan verirsiniz belki balına. Başkarıysa... Ettiniz bitti. Birinci, onu вообще Bulay Fariz Ganiyev jırladı. İyi. İn birinci. Anlarsın Salavat abi Fathiddinov. Anlarsın indi tege Radik Юлий Акшин. Elvin Grey'de bilirsiniz. Ну, ansı может быть, da şulay da anı. Cevabını kabul ettik. Familiyalar kur. Cevabını kabul ettik. Hem de aydagiz cevabını hazır iştebiz. Ну, deriz olmasa kasiçkalar. Sizden sıra boyunca bir cevap tabıldı. Onlar bir tınlap da bitirmezler. Sen de uftanma. Ömür şulayı de uftanma, uftanma, uftanma. Demek, isep elge turda 2-0. Bizning әле tag'in bir jırыбыз бар. Bunisi da his bilan beyli. Basmay turabız. Jarrar. Lekin ko'ramiz Safina olay o'ylamay bo'lay. Okey Gülgüne. Bu jırını psikologlar işitse başkarışını tınlaşlarga nefsedir buyuruda gayipler idi. Bulay etme, tigile etme, emosiyalarını kişiге көрсетme. Eli olayına da tügül, seni özün gayipli barsın adı. Stop. Sen özün gayipli barsın. Нәрсеге? Hazır. Sözleri şunday sözler var. Nenizin gayipli barsına. Такой Так, не знаю, Siz özünüzün bakmayın. Ustalığınızı bir gibi küçük. Yani bizden seni karanlığa Bizge sizin yardım gerek. Yok indi, gafı etiniz. Yok, bildiririz. Aydagiz bilan bitiririz. Hislerin ko'rsatmasga qo'sha. Ana Rossiyamizning g'ayibli barsına deydi. Siz bir motor jırladınız. No şunday yollar var aslında. Son jurnalda sizi isini şul tuğut bilirsin. Aydagiz. Sen özün gayipli barsana. Ayy. Kim jörüm eken ol? Ну, вы давай. Yalama. Sen özün gayipli barsana. Ну, biz hani bildik, Yalama. понимаешь, alar bilmediler. Nişetesiz. Tege, Cevap kabul etildi. Sizden kabul etildi. Hem hazır bizdir. Cevap ne işteşek biz? Sizden sıra boyunca bir cevap tabıldı. Ne nişetesiz? Gayipli barsına. Radnica. Bir kişi şimdi şotlanırga, iğrenirga gerek. İsep gımımen işke iş elige. Gımımen işke iş. Oyunumuzda elige turda ikiga böl. Hazır indi bizden. Чья это не наша игра? Yok. Direkt Kimdir jingirga tiş. Hem aydagiz әле biz işinchi turga ko'shaymiz ham endi mana naq mana shunda borsida anglashilashaq.
Инде хәзер командалар сезне бераз тынычландырып. Сезнең өчен хәзер иң җиңел тур булачак. Сезгә утырып кына торасы һәм кешенең тырышканын карап бәяләргә кирәк булачак. Ул инде минем. Хәзер мин сезгә җырлап бирәм. Мин үзем җырлап бирәм һәм кем турында җырлыйм дигән сорауга инде сезгә җавап бирергә. Дөрес булмаган саен шулай тыңлыйсыз була инде. Бу егетне белмәүчеләр милләтемдә юктыр ул. Булай җитди күренсә дә тормышта бик шуктыр ул. Бик күп еллар буе үзенең дәрәҗәсен төшерми. Ходай аңа сәләт биргән шул сәләтен яшерми. Фамилиясе үзенең бар нәрсәне белеп торган. Прическасы һәм стиле еллар буе үзгәрми торган. Хәзер. Фамилиясе үзенең бар нәрсәне белә торган. Прическасы һәм Айдаргалиев түгелме? Айдар Галимов, чөнки фамилиясе бөтен нәрсәне белә торган Галим. Әйе. Җавап кабул ителде. Сездән кабул ителде һәм дөрес җавап экранда Айдар Галимов. Афарин. Әйе. Онсы дөрес сүзләр. Афарин. Икенче сорау. Аңлашылгандыр. Икенче сорау тыңлыйбыз. Насы авыррак? Баштан ук әйтәм, юкка барга басмагыз. Тыңлар. Гади авыл егете ул тамырлары буадан. Авылда кем күрү авыр ул эш белән сыналган. Гармун белән бергә үсә ул җырманга күмелеп. Бөтен заллар тула барды ул киләчәген белеп. Андыйлар бик сирәк була җырлар яза башкара. Әйе җиңел түгел бит ул җырны бирүләр башкага. Фирзер Муртазин. Фирзер Муртазин дип уйлыйсыз. Җырлар яза башкага буадан бүтән кеше була Баян белән алмый. бергә, конечно, Фирзер Муртазин бер генә минутка гына үткән мидер ул моңа. Бөтен татар артистлары рәхмәт әйтәләр шуңа. Исә бикегә 0 әлеге турда сезгә әлеге тур. Ничегрәк сезгә балсыз Ничего, алда. Алда безнең тагын бер җырыбыз бар. Әйдәгез, игътибар, тыңлыйбыз. Бу егетнең исеме Нур сүзенең күплек саны. Сәхнәдән нурлар чәчкәндә син туктатып кара аны. Стас Михайлов бездә дә бар, безгә шулай күренә. Әнвәр Нургалиев инде. Әнвәр Нургалиев инде. Инде Стас Михайловның татарчасы. Нур сүзенең күплек саны Әнвәр дип тәрҗемә ителә. Әйе. Шуңа күрә мин тукталып калдым. Нургалиев дигәннән Нур фамилиясе бит инде. Фамилиясе дә бит әле аның Нургалиев. Исеме дә Нурлы. Шулай итеп Әнвәр Нургалиев иң мөһим сыйфаты бар. Концертлары бик күп аның төрле шәһәрләргә оча, иң мөһим сыйфаты бар кочакламый яратмыйча. Әле алай гына түгел, яратмыйча кочакламый. Димәк, җавап кабул ителде һәм дөрес җавап Әнвәр Нургалиев. Афарин. Һәм инде соңгы турда бер генә өметтә калдырмыйча, әлеге турны сухую алдылар. Эльвира белән Мәликә. Инде берничә мизгелдән гомум нәтиҗәндә әйтәчәкбез. Нәрсәне әйтергә әлегә барсы да аңлашыла бит инде. Дөресен әйткәндә, без уйлап тордык та җиңүчегә генә баштан бирмәкче идек. Аннары уен матур булды бит. Шәп уйнадыгыз. Шуңа күрә сезгә дә без инде матур гына Шаянтовадан истәлекле бүләкләр бирдек. Һәм инде гомум исәпкә килгәндә 3-6 исәбе белән Эльвира белән Мәликә әлеге уенда җиңүчеләр булды. Ләкин минемчә сез әгәр дә үзлегезнең алган балларга шатлану номинациясында сез һичшиксез җиңдегез. Инде хөрмәтле тамашачылар, кемдер тормышта шулай дип үзләрен алар юатып яшиләр инде. Инде хөрмәтле кунакларыбыз, хөрмәтле дусларыбыз, шуның белән безнең тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Инде без сезнең белән саубуллашабыз һәм киләсе очрашуларны көтеп калабыз. Сау булыгыз. Пока-пока. Пока.